24 март бөтә дөнья туберкулезга каршы көрәш көне. Шуңайдан әленән профилактикалау һәм дәвалау саралары турында һөйләшергә исәп тотабыз. Студия кунагы Рәсәйнең һәм Башкортстанның атказанган табибы, һаулык һаклау отличнигы, Башкортстанның һаулык һаклау министрлыгының штаттан тыш баш фтизиатр белгесе, республика туберкулезга каршы клиник диспансерының оештыру методик бүлеге мөдире Миннур Азаматова менән һөйләшәбез. Һаумыгыз, Миннур Миннәхмәт кызы. Һаумыгыз. Барыһын да дөрес әйттекме? Дөрес әйттегез. Олай бу эфирбездә әңгәмәне башлайык. Фтизиатр кемдер белмәй, ул туберкулез сирен дәвалау менән шөгыльләнә һәм республикабызда был сир әлеге вакытта нинди кимәлдә? Әйтәйек, туберкулез таяқсыһы бит инде бер буаттан артык табылган кох менән. Шуңа карамастан туберкулез мәсьәләһе бүген актуаль булып тора. Безнең республикала бердән-бер диспансер иң зур һәм бердән-бер диспансер инде республика диспансеры. Онда 1650 урын әзерләнгән сиреләрне дәвалау өчен һәм безнең 1000 артык кеше эшләй. Һәм калаларда безнең филиалдар бар. Өфөлә әйтәйек, Өсөрендә урнашкан, шәһәрләрдә, Стартамакта, Күмертауда, Ишембайда һәм башка калаларда безнең филиалдар бар. Туберкулезга каршы көрәш буенча һәм туберкулез белән сирләгән кешеләрне, авыруларны дәвалау өчен. Статистика ихтибар иткәндә бүгенге көндә күтәреләме ул, әллә төшәме киресенчә? Статистикага караганда, әйтәйек, 2020 елда, 22 ел, 21 елдар менән сагыштырганда күрһәткечләр яхшырак. Әйтәйек, авырып китүчеләрнең саны кәмене 20 елда, үлү хәлләре кәмей, әлбәттә, һуңгы елдарда бер урындарак тора. Актив туберкулез исәптә торучыларның ханы кәмене, балалар арасында безнең күрһәткечләр бик әз. Әйтәйек, яшь үсмерләр, балалар бик сирләп бармайдар. Әйтәйек, инде алганда Гусин өлкәһендә бергә республика буенча онда күрһәткечләр яхшы. Әйтәйек, республикала 20 елда 100 меңгә 30 кеше сирләп киткән. Үлүчеләрнең саны кәмей, әйтеп киттем бит инде. Балалар арасында күрһәткечләр яхшырак. Рәсәйгә караганда безнең республикала балаларның сирләп китүе бик әз. Шуны яхшы инде. Чөнки безнең республикала реабилитация өчен әйтәйек, санаторийлар бар, федераль санаторийлар, 3 санаторий. Бездә дәвалагандан һуң авыруларны реабилитацияга шул 3 санаторийга җибәрәбез инде. Уховская, Шафранов һәм Аксакова. Балалар өчен бездә 600 урынга Талпар дигән санаторий бар. Елына 6000дән артык бала, ул бит гел сириләр түгел инде. Әйтәйек, еш мантор реакциялары дөрес булмаган, әйтәйек, я одак сирләгән балаларны бу санаторийга җибәреп дәвалайбыз. Шуңа әлеге заман шартларында бөтә медицина алга үсешкән мәлдә был авыруда тулыһынча еңеп буламы? Безгә шундай бурыс куелган инде 2030 елга тиклем туберкулезне бетерергә дип. Әйтәйек, галимнәрнең әйтүе буенча, әгәр 100 мең кешегә ундан кәмрәк кеше сирләһә, туберкулез юк дип исәпләнә. Былтыр һаулык һаклау, Рәсәйнең һаулык һаклау министры Мурашко шундай бурыстар куйды. Бөтә медицина хезмәткәрләре алдында әйтәйек, үлеп китүчеләрнең саны 75%-ка кәметергә, авырып китүчеләрне 55, 15 ел белән сагыштырганда 25 елга инде. Һәм флюорографик тикшерүләрне 95%-ка җиткерергә. Әле без республикала был сандарға етмәгән бит әле. Кайһы бер күрһәткечләр yeткән, әйтәйек. Флюорографик тикшерүләр 20 елда яхшы, 82%-ка якын. Инде үлем сандары һәм авырып китү сандары кәмей, әйтеп киттек бит инде. Иң мөһиме алга китеш бар. Бәлки бул сандарға yeтербез дип уйлыйм инде. 30 елдан алдаракта. 30 елдан алдаракта. Һәм сәбәпләре турында өлешәйек, чөнки гадәттә иң тәүсәрәттә туберкулез сире тиһәк, күз алдына тәмәке тартучылар баса, һәм ошо туберкулез сире булдырып дип әйтеп буламы тәмәке? Тәмәке дип кенә әйтеп булмай инде, безнең менә хәвеф төркемдәр бар. Әйтәйек, шәкәр сире белән сирләгән кешеләр, тәмәке тартучылар, наркотиклар кулланучылар,
алкоголь кулланган кешеләр, улар тизрәк бирешүчән. Әгәр инде социаль яктан насар шарттарда яшәһәләр, насар ашаһалар, гигиеник ысулларны кулланмаһалар, табибларга барып тормаһалар, флюорограф тикшерүләр үтмәһәләр, ул кешеләр авырып китергә мөмкин, әгәр якын контакт булһа сирле кеше менән. Бала тугас та бала йортларында, бала табу йортларында без балаларга 3нче көннә үк тугас та инде БЦЖ вакцина куела. Әгәр бу вакцинаны эшләткән кеше бит инде гомер буе сирләмәскә мөмкин туберкулез менән. Әгәр сирләгән вакытта, әгәр якын контактта булһа, авыру менән, авыру кеше менән еңел формала була. Авыру. Симптомдарға келгенде ул нисегрәк кеше белән тоя? Башланып китүе бик симптомдары туберкулезды гына дип әйтеп булмай бит инде. Әйтәйек, грипп, ОРЗ дип бит инде шул сирләргә охшаган һымак була башлап киткәндә. Әйтәйек, төнлә әйтәйек, температура булырга мөмкин, аппетиты кәмей, ябыга башлай, юткерә. Әгәр инде флюорографик тикшерү үткәрһәк, без күрәбез бит инде был авыруда туберкулез сире булырга мөмкин. Һәм еш кына кабатлап торабыз, диспансеризация үтәргә барыгыз дип, һәм безнең республика халкы әүдемме был соракта? Әүдем диспансеризация безнең һаулык һаклау министрлыгы аны күзәтеп тора, тикшереп тора. Әйтәйек, бөтен районнарда халыкка диспансеризация үткәрелә. Беренче елда определенный кешеләр бит, икенче елда икенче кешеләр. Әйтәйек, тада булган авыру булмаган кешеләр 2 елга бер тапкыр үтәргә тиеш. Хәвеф төркемдәре инде. Улар ярты елга бер тапкыр һәм елына бер тапкыр флюорографик тикшерүләр үтеп торырга тиештәр. Ошо профилактикаларда гомумән үтеп торырга кирәк, хөрмәтле телевизор караучылар. Бул үзебезнең һаулык һәм әле генә әйтеп киттек бит инде, туберкулез менән якын бәйләнештә булган кешеләр икенчеләр дә сирләтә дип, нәселдән күсү ихтималмы? Туберкулез нәселдән күсмәй. Әгәр тада һау кеше булһа, контактта булганда ла авырып китмәй. Әгәр инде мына иммунитеты кәм булган, мына шул насар ысулларны кулланган кешеләр тирәк авырып китергә мөмкин. Зур рәхмәт бүген килгәнегез өчен, бик файдалы булды һәм дә фәһемле. Әгәр дә мәгәр авырып китһәгез, тиз генә табибка эндәшергә кирәк. Һәм хуҗадагында кыска гына әйтеп, профилактика саралу турында яңа бер кабатлау үтегез. Профилактика иң беренче, спорт белән шөгыльләнү, вакытында ашау, үзеңнең һаулыгыңды үзең кайгырту һәм гигиеник ысулларны кулланырга кирәк бит инде. Шулай ук тәмәке тартмаска, алкоголь исемлекләрен кулланмаска, наркотиклар белән шаярмаска дип әйтергә була инде, һәм тәмәке тартмаска. Менә шуларны, шул кагыйдәләрне үтәгәндә, контакт булганда ла сирләмәскә мөмкин. Сәламәт тормыш, якты тормыш. Әлбәттә. Зур рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт.